Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля сахби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәвам итәбез намазны хушу белән укырга, ничек намазның тәмен татырга. Хошуклык халәтенә ирешергә ярдәм итүче сәбәпләр беренчесе Аллаһ турында күбрәк белү. Аның сыйфатларын нинди бар? Э, Аллаһ Тәгаләнең 99 исем сыйфатлары бар. Ул һәр нәрсәне күрә, һәр нәрсәне ишетә, бөтен нәрсәне белә. Икенчесе намазның дәрәҗәсе зур икәнен тану. Кеше намазның дәрәҗәсен Раббысын олыласа гына таный башлый. Элеккеге мусульманнар намазга әзерләнә башласа дигән, аларның хәле үзгәрә торган булган. Моны укыды инде. Мәсәлән, Хусейн ибн Гали тахарат ала башласа, аның йөзе саргая торган булган. Даже уже тахарат белән уже тахараттә әзерләнгән. Аллаһ турында уйлаган. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, әгәр дә намаз укысагыз, як ягыгызга каранмагыз, Дисәк тә, Аллаһ кеше як-ягына карана башлаганча хәтле намаз вакытында йөзен колының йөзенә юнәлтә. Без намаз укыганда Аллаһ Тәгалә безгә карап тора. Өченчесе намазга алдан ук әзерләнү. Моңар азан әйтелгәнче үк дөнья эшләрен калдыру, тахарат алу һәм намаз турында гына уйлау керә. Менә уже без өйдә тахарат алдык, Аллаһ турында уйлый башладык. Монда киләбез, зикр тасбихлар әйтәбез килгәндә. Аллаһ турында уйлап киләбез. Монда килеп утырабыз, тоже Аллаһ турында уйлыйбыз, зикр тасбихлар әйтәбез. Но зикр тасбих әйткәндә, монда бит инде әйттек инде, зикр буенча кеше өч төркемгә бүленә. Беренчесе тел белән генә Аллаһны зикр әйтә, икенчесе күңел белән, өченчесе тел белән дә, э, күңел белән дә. Иң түбән дәрәҗә тел белән. Аны өчен савабы була дигәннәр, ә күңелгә тәэсир итми. Икенчесе күңел белән, тел белән түгел. Мәсәлән, просто күңел белән Аллаһны искә төшерәсең. Табигатька чыктымы или монда сабый баланы күрдеме, сокланасың, дип уйлыйсың, моны бит инде ничек матур итеп Аллаһ та барака китергән дип. Өченчесе тел белән дә, тел, э, күңел белән дә Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Мәсәлән, субханаллах, субханаллах, субханаллахи без әйтәбез. Ә кирәк именно субханаллахи күңел арткы үткәрә. Субханаллахи, субханаллахи. И аның мәгънәсенә белергә кирәк, нәрсә турында сүз бара монда. Субханаллахи дигән сүз Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрдән пак. Әлхәмдүлилләхи Аллаһ Тәгаләгә мактау. Аллаһу акбар, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәдән биек. Ла илаһ иллаллаһ вахдаһу ла шәрикә ләһ. Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, ул бер үзе генә. Ләхул мульку, аңар, аның кулында патшалык, вә ләхул хамду, аңар мактау, вә хуа галя кулли шәйин кадир, ул һәр нәрсәне булдыра. Һәр нәрсәгә көче җитә Аллаһ Тәгаләнең. Ягъни бөтенесенең мәгънәсенә төшенеп, тел белән әйткәндә күңел арткылы үткәрергә кирәк. Менә бу зикр тасбихларны. Но моны әйтергә җиңел түгел, чөнки монда уй постоянно дөнья уйлар керә. Моның өчен тырышырга кирәк, Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәндә тырышсагыз, мин сезгә аңар бүләк ярдәм итә. Тырышкан саен Аллаһ күбрәк ярдәм итә. Аллаһ Тәгаләнең юлында. Дәсәктә адәм баласы ахиратны дөньядан өстен күрсә генә намазга алдан әзерләнә. Менә ахиратны дөньянан өстен, өстенрәк күрергә кирәк. Әгәр дә дөнья аның йөрәгендә ахиратка караганда мөһимрәк булса, ул намазны беркайчан да хушуклык белән укый алмаячак. Адәм баласы өчен дөнья өстенрәк булса, ахиратта ул вакытта намазны хушук белән укый алмый дигән. Габдуллах ибн Гамр, Габдуллах ибн Гумар радиаллаху анху ахират гамәлен өстен күрү турында шулай ди. Әгәр дә иртә җитсә, кичне көтмә. Әгәр дә кич җитсә, иртәне көтмә. Авыру килгәнче сәламәтлегеңне файдалан, ә тормышыңны изгелектә үлемең килгәнче файдалан. Э, ягъни сәламәтлек бар икән, кулланырга кирәк Аллаһ юлында. Пока безнең җаныбыз тәндә икән, аны кулланырга кирәк Аллаһ юлында. Элекке мусульманнар хушуклыкка ирешү өчен намазга бик җитди әзерләнгәннәр. Менә моны укыдым инде мин монда Хатим әл-Әсәмнән намаз уку рәвеше турында сорадылар. Ул әйтте, әгәр дә намаз вакыты җитсә, Мин җиренә җиткереп тәһарәт алам. Соңыннан намаз уку урынына барып утырам. Бөтен агъзаларым әзер булгач кына намазга торып басам. Ягъни тынычлана намаз алдыннан инде. Шушы вакытта мин Кәгъбәне каршымда, Сират күперен аяк астымда, Җәннәтне уң ягымда, җәһәннәмне сул ягымда. Үлем фәрештәсен артымда тора. Ә бу намаз иң соңгы укылачак намазым дип уйлыйм. Соңыннан мин өмет һәм курку хисе белән Аллаһ Акбар дип әйтәм. Коръәнне тәҗвид белән укыйм, түбәнчелек белән рукуг кылам, хушу хисен саклап сәҗдәгә китәм. Һәм боларның һәркайсын ихласлык белән эшлим. Ахырда мин үземнең намазымны кабул булуын яки булмавын белмим әле дигән. Менә ул безгә мисал китергән, намазга баскач, как будто бу соңгы намаз кебек хис итәргә кирәк. Сиңа возможность бирделәр намаз укырга, аннары җанны алалар. Без белмибез, на самом деле, кайчан без үләбез. Кайчан безгә үлем фәрештә килә. Шуның өчен соңгы намаз укыган кебек намаз укырга кирәк. Дип килә инде. Яндара намаз укыганда тынычланган хәлендә кирәк. Менә бу таравих намазлар бигрәк тә ул безгә тренировка. Теге менә бу Рамазан айда таравих намазларда э, максат куярга кирәк хушуклыкны арттырырга, сыйфатын. Теге количество дигән сүз арттыру түгел. Аны арттырсак та кирәк, аны сакларга именно хушуклыкны сыйфатына бик нык игътибар бирергә кирәк. Менә үзебезгә максат куярга кирәк, намаз эчендә күбрәк тынычланырга, күбрәк Аллаһ турында уйларга. То есть менә шундый максат белән укырга кирәк. Максатны куймасаң, ул ирешә алмыйсың. Максат куярга кирәк. Менә хәзер мин тынычланып, Аллаһ турында гына уйлап, чамалап кына, әкренә-әкренә намаз укыйм дип кирәк. Дүртенчесе, намазда Коръәнне ашыкмыйча фикерләп уку. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Афала тадаббарун Коръән ам аля кулубин акфалуха." Мухаммад сүрәсендә. Әллә алар Коръән турында фикерләр фикерләмиләрме? Яки аларның йөрәкләренә йозаклар бармы дие? Аллаһ Тәгалә куша Коръән белән фикер уйларга, фикерләргә. Ә моның өчен безгә ярдәм итә тәфсир, тәрҗемәләр. Татар телендә тәфсирләр, конечно, менә хәзер чыга башлады инде. Но рус телендә нормально күп алар. Әлхәмдүлилләһ, менә без аны укый алабыз, фикерли алабыз, шуны укып инде. Бишенчесе намаз турында китаплар уку. Намазын хушук белән уку өчен кеше намазның фарызларын, шартларын, сөннәтләрен, аны боза торган сәбәпләрне яхшы өйрәнергә тиеш. Ягъни намаз сыйфатын арттырырга тырышырга кирәк. Аның турында мәгълүмат күбрәк белергә кирәк, гыйлем күбрәк алырга кирәк. Көненә бер ярты сәгать, мәсәлән, китапны укып була бит инде. Укыйсың, мәсәлән, аны теге практикада үткәрәсең. Алтынчысы намаздагы хәрәкәтләрне кыям. Кыям басып тору инде. Рукух ул э, менә болай бүгелү инде. Сәҗдә без сәҗдәгә китәбез. Һәм кягаданы, кягада аттахиятта утырабыз. Ашыкмыйча җиренә җиткереп, тынычлыклы саклап кылу. Шулай кирәк. Кыямны э, бастык. Менә э, нәрсәле йогалар Аны представлять итик, йогалар. Алар бит тынычланган хәлдә ничектер транска китеп шулай китәләр. Безгә Аллаһ Тәгалә йоганы менә намазда бирде инде. Безгә дә теге ашыкмыйча, әкрен чамалап укырга кирәк, ашыкмыйча инде. Э, то есть сыйфатын арттырырга. Кыям бастың икән, әлхамны укыйсың анда, э, сосредоточенный рукука бастың, анда мәгънәсенә кирәк белергә, нәрсә турында без анда укыйбыз. Субхан раббиял газыйм. Бөек Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрен пак дип әйтәбез. Субхан раббиял әгълә тоже сәҗдә кылабыз. Бөек Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрдән пак. Кәгъданы ашыкмыйча аттахиятны укыйбыз, мәгънәсенә төшенеп, салаватны укыйбыз, мәгънәсенә төшенеп. Вот җиренә җиткереп, тынычлыкны саклап. Бер вакытны Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху каршында бер кеше ашыга-ашыга намаз укыды. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи аңа: "Бар намазыңны яңадан укы, чөнки син намаз укымадың." Диде, бу Бухари хадисне китерә. Ул монда килми, ул бер хадистә килә, то что шушы кеше мәчеткә керде дә, тиз-тиз укыды да, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи туктатты, бар намазны яңадан укы дип. Тагын шулай тиз укыды, бар тагын укыды, берничә мәртәбә. И бу безгә дәлил булып тора, что, что намазны кирәк җиренә җиткереп. Теге руку кылдың, әзрәк пауза ясыйсың. Әзрәк тордың, әзрәк пауза ясыйсың. Сәҗдә кылдың, әзрәк пауза, менә шулай арасында инде. Тынычлыкны саклап, мәгънәсенә төшенеп, Аллаһ турында уйлап, фикерләп, менә шулай итеп намазны тырышырга кирәк укырга. Э, но моны булдырырга җиңел түгел, аны постепенно, постепенно моны ирешергә кирәк, Аллаһтан дога сорарга кирәк. И менә бу намаз ул вакытта безгә йөк булмый, безгә ул рәхәтлек була. Бүгенге көндә безнең намазны пока укыйбыз Аллаһтан гына куркып пока еще. Ә биегрәк дәрәҗә бар, Аллаһ Тәгаләне яратып уку, ул биегрәк дәрәҗә. Намазны яратып, Аллаһны яратып, ашыкмыйча, җиренә җиткереп, Аллаһ белән сөйләшеп, менә шулай намазны тырышырга безгә кирәк, иншаллаһ. Шуның белән бүген инде менә шушы хошуклык темасы бетте монда. Субханак ва бихамдик, ашһаду ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.